Театрның бар кояшы, әллә инде айымы, кояш кебек шәшерәми, балкып тора маңгае. Ул маңгайга рәсемнәр дә кар урманда бастылар, артык яхшы булмасын дип, төрле яклап кыстылар. Йыртык киемнәр кидереп сәрхушны уйнаттылар, артык матур сөйлисең дип, телләрен дә алдылар. Ул сөйли, бер туктаусыз, телсезлеккә карамый, хәтта телсез киенчә дә сөйли, бер дә туктамый. Бөдрә чәчле, киң бәдәнле, көчле егет Илгизәр. Гәрчә үзен күрмәсәм дә, зурлар шундый иде дип сөйлиләр. Булган аның яшь кызларны табалаби иткәне. Бүген менә мин дә беләм, әбиләрне җилкеткәнен. Кемдә каләм, кемдә буяу, безнең абый буяучы. Ялгыш әйтәм. Алай түгел, абый оста ясаучы. Ул бит рәссам, зур хәрефтән, моны белә һәммәсе. Ул ясаудан һич туктамас, буяуына китмәсен. Масаюлар таратканда ширатың җитмәдеме, әллә инде тыйнаклыгың адресын бирмәдеме? Мин югары, сез түбән дип йолдызлардан бакмадым. Артык тыйнак булуымны хезмәт белән акладым. 64 ел май кояшы сипте безгә нурларын. 65-кә җиткәч кенә әйтче, нигә моңайдың? Син борчылма, картаям дип. Алда булсын майлар күп. Сине бар да яратабыз. Син дә безне сөйгән күк.